Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Телекраннарда яшьлек тавышы хит парады. Һәм мин традицион рәвештә җырчыларыбызның соңгы яңалыклары белән бүлешәм. Минем исемем Юлия Зарга, җайлап утырыгыз, мин башлыйм. Гадәттә без атна сайын бер катнашучыбыз белән сау булашабыз, ләкин алдан клипын исегезгә төшерәм. Яратам сине сөйгәнем, бердән берем бәләкәшем. Төннәрен карап йолдызга, кушам аңа синең исемен. Минем иң яраткан мизгелем. Сездә җылы алкышлар белән, яңа клип белән танышып китегез. Алтыннарга тиңлибез вакытны, ташкын кебек ярсып акса да, көтә-көтә сизмибез кайчакта, таң артыннан таңнар атса да. Вакытларны ашыктырма, дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Вакытларны ашыктырма, дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Ашкынабыз, алга ашыгабыз, бар дөньяны килә кочасы. Җиңел генә күккә күтәрелеп, кошлар кебек килә очасы. Вакытларны ашыктырма, дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Зәңгәр күктә йөзгән болытлардай, агыла да гомер агыла. Сабыр иткәннәргә бу дөньяда бәхет ишекләре ачыла. Вакытларны ашыктырма, дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Вакытларны ашыктырма, дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Биредә Диана Халитова. Җырчыбызның балачакта ничек җырлаганын күрәсегез килә икән, димәк, сезнең искиткеч мөмкинчелек бар. Тиз генә керәсез аның контакт шелтәренә, табасыз анда 2017 елда урнаштырылган видео язманы һәм рәхәтләнеп карыйсыз, ә мин җырчыбызга лаеклы урынны тапшырам.
lekin izgi jonlı bulganыңа hürmetli seni her kim sen benim üçün әдем ең зур тарап dünyada бақытлы бол сәламәт бол минем теләгем сиңа сен минем үшін әдем ең зур тарап dünyada бақытлы бол сәламәт бол минем теләгем сиңа бақытлы бол сәламәт бол минем теләгем сиңа. Узган атнада премьера булып кергән йолдызыбыз зур уңышларга ирешеп бүгенге тапшыруыбызда лидерлар исемлеген туплый. Исемен әйтеп тормыйм. Хәзер үзегез күрерсез. Бүгенге барлык алкышлар җырчыбызга. Тәбриклибез һәм карыйбыз. Яннарыңа бик еш кына килсәм дә мин айырса да сине миннән ике адым булмый атлап җир астына үзе ерак безнең ара үзе якын ике адым булмый атлап җир астына үзе ерак безнең ара үзе якын ике адым айыра безне ике адым bir gene kat işler idim senin tavşın sığılıp yalıyım iştesin men min yanında ara yakın emma yırak yok cevabın sığılıp yalıyım iştesin men min yanında ara yakın emma yırak yok cevabı. Aramızda yırak tügel iki adım araları iki dünya iki adım gittin yere mengelikке ara yakın düzme yürek sağınığa İki adım gittin yere mengelikке ara yakın düzme yürek sağınığa
yakın Düzmi yürek Sağınuğa Динар Зиангировның популярлыгы көннән-көн арта. Көн аралаш интервьюлар бирә, концертлар белән дөнья гизә, яңа җырлар яздырып клиплар төшерә, үзен бирегә чакырып лаеклы урынны тапшырабыз. Чулпан Билданованың иң зур яңалыгы ул 2021 елда кияүгә чыгу. Егетләр, бу чибәркәйгә күзегез төшкән булса, сез чак кына соңга калгансыз. Хәзер инде аны зәңгәр экраннардан гына күзәтә аласыз. Шактагына бергә шакта дөнья түгәрәк. Шул вакытта берең бала булса, берең була матур күбәләк. Минем дә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебек очасың. Яратамын сине генә диеп, җылы иннәреңнән кочасың. Минем дә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебек очасың.
Хәзерге яшьләргә карап исең китәр. Үзе җырчы, үзе язучы, үзе композитор. Әле аранжировкалар да ясый икән. Исеме инде сезгә таныш. Мирабель Сакаева. Бүген ул хит парадыбызда «Көт сөйгәнем» дип аталган җырын башкара. Gaziz canım deyip, günelime deyip, deşesin bit mina singine. Yüreğime tulup, sihri bir nur bulup, gözlerinden bakıp tügüle. Sinen şanasıma, har bir suluşuna, sinen bilen gile olası. Kişin gözüm yaman. Tanlarda uyanıp inlerine başım salasın. Sine şanasıma har bir suluşuna, sinen bilen gile olasın. Kişin gözüm yumup tanlarda uyanıp inlerine başım salasın. Sinen başka şiitler, yüreğimde büyükler. Görüp köpmek gitti buralım. Tiksingine büten hayalarda yürürken, yanlarına uşam tavrılım. Sinen şanasıma, har bir suluşuna, sinen bilen gile olasın. Kişin gözüm yumup, tanlarda uyanıp, inlerine başım salasın. Sinen şanasıma, har bir suluşuna, sinen bilen gile olasın. Kişin gözüm yumup, tanlarda uyanıp, inlerine başım salasın. Sen bilen gene mine yaktı jirde, kirek güzler kışlar hem jeyler. Canım canıtayım, seni kurgen sayım, gülümde şeşek otta güller. Sine şanasıma, har bir suluşuna, sinen bilen gile olasın. Kişin gözüm yumup, tanlarda uyanıp, inlerine başım salasın. Sine şanasıma, har bir suluşuna, sinen bilen gile olasın. Kişin gözüm yumup, tanlarda uyanıp, inlerine başım salasın. Җәйге авыл кишләре җырының премьерасын Газинур Халимов бер ел буе көткән. Һәм ниһаять бу көн килеп тә җиткән. Бүгенге көндә ул яшьлек тавышы хит парадында уңышлы урыннарга лаек булып бара. Әйдәгез тагын бер җырын тыңлап китик.
şımırt hisleri Hiç gene de isten çıkmay Jaygi avul kişleri Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini şu avul kişleri Yürür idim uğramında Dalyan garmon oynatıp Yoklap yatkan avılımının Yaşın kartın uyatıp Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Devgi yarım kure kalasam Aşar idim yüreğim Uyanıma alıp nazılap Birir idim bülegim Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Düşsem eğer su boyuna Gülge kormak salırmın Yıllar yuğan sabı şakını Belki izin tabarmın Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini şu avul kişleri Миләүшә Рамазанова Яңа Йолдыз проектында катнаша. Менә бу искитәрлек яңалык. Җырчыбыз финалга барып җитәрме? Бу күркәм мизгелне сез дә күрми калмагыз. Әлегә хит-парадыбызны дәвам итеп, җырчыбызга лаеклы урынны тапшырабыз.
Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Кер, кара һәм яраткан җырчың өчен тавыш бир. Алар һичшиксез көтә. Biz uçraşkan bu minuta tongda atmagan ide. Bir minutka bu dünyada biz baqatli bar idek. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymasar idek. Bir minutka bu dünyada biz baqatli bar idek. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymasar idek. Bir minutda ko'zlarimiz uchrashib tanishdilar. Bir-birsidan ayrilolmay yaratib qavishdilar. Bir minutga bu dunyoda biz baqatli bar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymasar edik. Biz baqatli bar edik. Bir minutun qavuşuvi мәңгілік bo'lsin edi. Yuraklarida umrlikka naqada to'lsin edi. Bir minutga bu dunyoda biz baqatli bar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymasar edik. Bir minutga bu dunyoda biz baqatli bar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymasar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymasar edik. Suyib to'ymasar edik. Хит парадыбызда бары bir урын калды. Беренче баскыч. Җиңүчебезне билгеләгәнче тапшыруыбызны искә алыйк. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, чынга ашар хыялың өметең. Син минем өчен әтием, иң зур терәк дөньяда. Бақытлы бул, сәламәт бул, минем теләгем сиңа. İki adım ayırar bizni, iki adım birgene kat işler idim senin tavşın. Sığılıp yılıyım iştesin mi? Min yanında, yine yanında. Ara yakın, ama yırak yok cevabın.
юлларым сиңа таба. Минемдә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебек очасың. Яратамын сине генә диеп, җылы иннәреңнән кочасың. Син ышанасыңмы һәрбер сулышыңа, синең белән килә аласың. Кичен күзем йомып, таңнарда уянып, иннәренә башым саласың. Җәйге авыл кичләре, шул пешән исләре, йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне. Шул авыл кичләре. Bu dünyada biz baqatli bar edik. Bir-birimizga nasib bo'lgan suyib to'ymashar edik. Оксана Мөхәммәдиева җырчы һөнәре белән генә тукталып калмаган. Ул әле алып баручы һөнәрен дә үзләштергән. Атна саен туйлар, юбилейлар, кыскасы Уфа шәһәрен гөрләтә. Хит парадыбызда да ул лаеклы урында урнаша. Күл өстендә парлап йөзә ак кошлар. Синең белән дип язылган язмышлар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле пар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле пар. Бик тә бәхетле пар. Су буенда камышлар. Синең янда тарала бар сагышлар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле пар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле пар. Кырказының камышлыкта ыясы. Күңелемнең юк бит сине уйлап туясы. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле пар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле пар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле пар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле пар.
Тапшыру буе көтелгән беренче урын тапшырылды. Димәк, хит парадыбызны йомгаклар вакыт. Сезнең белән булдым мин, Юлия Зарга. Киләсе атнада күрешербез. Исән, имин булыгыз. Пока-пока.